Эй, җырлыйбыз, сикерәбез, акырабыз. Биибез. Әле үзем сикерәм, үзем җырлыйм, үзем уйлыйм. Нәрсә дип уйлыймдыр инде. Уйлыйм, уйлыйм да, элеккегерәк вакытларны сагынам әле. Сугыш арты еллары, 47 еллар, анда сүз юк, мин генә әле. Әлбәттә, ул кадәре искә алырлык әйберләр юк инде. Но, алай да 80 еллар ахыры, 90 еллар башында туган бала булу сәбәпле, әзме-күпме хатирәләр уелып калган СССР заманыннан. Сезнекендә бигрәк тә күп. Чөнки сез менә залда карап торам, 60-нчы, 70-нче, 80-нче, 90-нчы елларда яшәгән абыйлар, апалар шушы заманнарның рәхәтен дә, ләззәтен дә, михнәтен дә татыган тамашачыларыбыз бар залда. Алыйк 80-нче еллар дип әйтик инде. 80-нче еллар заманында ул вакытта кара икра, черный икра. Ул инде барыбызда да. Түгел, беребездә дә юк иде. Ну, кара икра юк дип кәефне төшереп, борчылып елап утырмый идек. Анардан да кыйммәтлерәк, анардан да кадерлерәк, кирәклерәк әйберләр бар иде. Туган белән туган арасында, дус белән дус, Күрше белән күрше, авыл белән авыл арасында да ихласлылык, ышанычлылык, җылылык, өмет көчлерәк иде, өстенрәк иде. Сезгә шулай тоелмыймы? Хәзер дә инде аралашмыйча тормыйбыз. Хәзер дә аралашабыз, сөйләшәбез, күрешәбез. Но алай да чабыш атлары шикелле инде. Дөньясын куабыз инде, чабабыз да чабабыз, бер-беребезне бәреп егып та китәргә мөмкинбез, гафу да үтенмәскә мөмкинбез. Замана шулай, замана шулай. Не мы такие, жизнь такая. Заманага сылтыйбыз күп әйберне. Үзгәрә, үзгәрә. Үзгәрәдер, юктырмы? Үзебез үзгәрәбездерме? Кем белгән? Ну, менә шуны беләбез. Үзгәргән әйберләрне. Олыны олы итү, кечене кече итү үзгәрә. Сулаган һаваларыбыз, ашаган ризыкларыбыз, йөргән машиналар, торган урыннар, хис, уй, хәтта мәхәббәт тә үзгәрә икән. Мин урыс әйтмешли күп наблюдать итеп йөрергә яратам, күзәтеп йөрергә. Мин беркемне дә гаеп итеп, үпкәләтеп әйтәсем килми. Ничек бар шулай? Менә хәзер яшь егет-кызларның аралашканнарыннан берничә тапкыр ишетергә туры килде. Алар сөйләшәләр. Ты меня любишь? Ну, а инде? А ты? Наверное. Әйдә өйләнешәбез. Прикольно, давай синең вакыт бар кызым. Вакытлары булса тизрәк өйләнешеп куялар инде. Пока яшәп торыйлар, яшәп китәсә, аны зурлап туй уздырабыз дип. Ә зурлап туй уздырабыз дигән әйбер, ул инде һәрберебезнең дә әти-әниләребезнең җилкәсенә төшә торган зур мәҗлес, зур бәйрәм. Беркем дә үз баласының туен ким-хур итәсе килми. Матур иттереп утырасы килә. Сулысында да, борычка да керә, тегесендә, монысында. Иң беренче белешәбез ресторан, кафесын. Аны әзерлибез инде, матурлыйбыз. Сый-хөрмәт инде өстәл сыгылып тора. Салютын алабыз, тегесен, монысын, тегенди шоу, мондый шоу. Артистлар чакырабыз, тамадалар чакырабыз. Барысы да килә. Ни өчен? Чөнки ун-унбиш ел күрмәгән туганнарны чакырып, шуларга күрсәтәсе бар. Күрсеннәр безнең баланың туе ничек узганын. Эй, чакырабыз инде туганнарны. Сез килегез, сез килегез, сез дә килегез, сез килегез. Сез кемнәр, сез тоже килегез. Сез килмәгез, сез үзегез дә безне чакырмадыгыз. Чакырганнарын, ярар, яхшы түгел, барып кайтыйк әле. Болар бит аердылар дип, 7 ел күрешкән юк дип килеп утыралар инде. Эй, туй башланып китә, тамада башлый. Исәнмесез, фәлән төгән, тегеләрне каршы алу, боларны утыра, утыра, утыра килгән кунаклар бер ике-өч сәгатьтән соң алҗый башлый, туя башлый. Потому что тамадалар авызына гына карап утырырга кирәк. Сөйләшеп утырсаң, замечательный, ашарга да ярам, булмый, эчеп тә булмый. Утыра, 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 хатын инде кайчан бетә икән, өйдә балалар да калды. Эчмә инде исерәсең! Китәр монда бирмим берне. Туйга килгән эшем таратылмагач, нигә акча салабыз алайса? Хатыны аңлый, все, моның кондиция җитте. Кайтырга кирәк. Тиз генә тамада янына килә дә, тамада каеп теге ящигыңны бир, без теге 5000-ны салыйк та кайтып китик әле лучше. Ни өчен 5000? Чөнки үзләре дә 5 кенә мең салганнар иде. Какой привет, такой ответ дигән әйбер бар. Үзләре күбрәк салсыннар дип. Ә элек, элек ничек булган? Элеккене миңа сөйләргә мөмкин инде сезгә. Элек бит инде егет белән кыз аралашу да башка төрле. Андагы хисләр, андагы мәхәббәт, качып кына күрешүләр, качып кына үбешүләр, хат язышулар, хат алышулар. Ул хатны килгәч, унар-унбишәр тапкыр укып чыгасың. Өйләндереп. Иснәп утырасың, моны бу язган бит инде дип. Берәрегезнең смс иснәп утырганыгыз бармы? Моны WhatsApp-та бу җибәрде бит инде. Ай, иснәп карыйм. Бер-берләрен яраткач, вәгъдә бирешкәч, гореф-гадәтләргә, йолаларга туры китереп, туйлар уздырулар. Бик күп инде санап китсәк. Әти-әниләр белән таныштыру, бирнә бирүләр, бирнә алулар, өй күрүләр, туганнар белән таныштыру, туганнар кунакка алулар. Кыз ягындагы туйлар да өчәр көн үткән, егет ягындагы туйлар дүртәр, бишәр көн уздырганнар. Шул дүрт-биш көн бәйрәм иткән дәвердә кыз ягыннан килгән кунаклар, егет ягын, егет ягыннан килгән кунаклар, кыз ягын уже аңлап кайткан. Болар белән дальше яшәргә стоит мы, юкмы икән? Шушы кода үз сүзен әйтеп тә кайткан. Ну и что фингал белән, зато әйткән. Бүтән кодага андый сорауны биреп утыру миңа. Ул аны хәтерләми дә инде, конечно. Ул заманда тамада дигән аның кешесе түгел, аның исеме сүзе дә юк. Ул бит әрмәннән, грузиннан кергән сүз, безнең сүз түгел. Ул заманда территориясеннән бер берничә авылга бер баянист, гармонист Харис абый була инде. Туй булыр алдыннан шуны эзләп беләсең инде. Харис абый сезнең авылда калмаганмы? Харис абыйны күрмәдегезме? Әле котельныйда гармун уйнап утыра диләр. Керәсең, чыннан да үзгәрми, шунда уйнап утыра ул. Харис абый, кара әле, безнең шимбәгә туй буласы иде. Син ни? Айнырга тырыш инде. Ярар, кайсы шимбә? Үткән шимбәме? Юк инде, киләсез. Ярар, ярар, ярар. Ярар дип өч-дүрт тапкыр әйтте икән, ул әйткән сүзендә тора. Ул килә. Ул айның дип обещать итми, ул киләм дип обещать итә. Ул килә, аның әзенә тәмле ис килеп торачак, конечно. Аның вечный парфюм шундый. Ул үзе свидетель дә, үзе гармонист та, үзе җырлый да, үзе сөйли дә, үзе алып та бара, биетә дә, уйната да, көлдерә дә, сугышны да шул чыгара. Шуны кыйнап кайтаралар да әле. Элек бернинди туйда сугышсыз узмаган, просто башлап кына җибәрергә кирәк. Башлап җибәрсәң, үз кулы белән бара ул шунда. Бер ике-өч көнгә җитә. Менә күз алдыгызга китерегез. 80 еллар башында бер авылда 5 көн капитальный туй иткәннән соң, бу инде 5 көн булган күрәмсең, ике кода берсен-берсе танымас хәлгә җиткәч, сөйләшә дә алмыйча, просто бер-берсенә карашып кына утыра башлады. Эчмәсәләр сөйләшмиләр, эчсәләр сөйләшә алмыйлар. Син, син кем дип? Ничек мин кем? Мин кода. Ничек син кода? Мин кода. А? Хәзер кодагыйдан белешеп килим әле. Китә кодагыйдан белешергә. Кем кода, кем кода түгел икәнен. Кодагый инде боларны 5 көн шушы хәлдә күреп, туеп, алҗып беткән инде. Этеп төртеп чыгарып җибәрә. Барыгыз әле урамга, эчмәгез инде, айныгыз инде. Саф һава сулап керегез әзенә. Бу главный кода инде. Ә, кода. Мин сиңа авылны күрсәтеп киләм. Октябрь ахырында карлы яңгыр явып торганда, төнге сәгать 1-дә бер уты да янмаган авылның нинди авылны карыйсың? Чыгып басалар, төн караңгы, нуль, бер әйбер күренми. Кода! Кода дим! Кода! А, син мондамы? Кода! Мынау безнең урам. Күрәсең? Урамга Безнең түбәнештә ут та бар. Әйдә ут күрсәтәм. Давай. Ут карарга чыгып китәләр. Пычрак ера-ера, ләштер, лыштыр, лаштыр. Алдан бара торган кода ләш егыла. Арттан бара торган инде.